Пандемия вакытында өлкән буын кешеләренә бакчачылык ширкәтләрендә кайнашу һәр яктан да кулай. Беренчедән ул ковид йогышыннан саклану чарасы. Саф һавада булу актив хәрәкәт сәламәтлекне ныгыта. Яраткан чәчәкләр үстерү күңелләрне иркәли, җиләк-җимеш һәм яшелчә гаиләгә шактый гына матди ярдәмдә. Татарстан радиосының турыдан-туры эфирында бакчачыларның көзге мәшәкатьләренә багышланды. Студия кунагы Россельхозцентр федераль учреждениесе Татарстандагы филиалының технологик аналитик лабораториясе мөдире Айгөл Габдрахманова бакчачыларга күп кенә файдалы киңәшләр, сорауларга җавап бирде. Айгөл ханымга без дә кайбер сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Айгөл ханым. Сөйләшүне бакчачыларның көзге мәшәкатьләреннән башлыйк әле. Бүгенге көндә нәрсәләр эшләргә кирәк соң? Бүгенге көндә безнең инде менә бу октябрь айы бакчачылар өчен сезонны ябу айларының берсе булып тора. Монда безнең утыртасы культураларны, утыртасы җиләк-җимеш бирә торган агачларны утырту. Гомумән агачларга дөрес иттереп су сибү. Бу безнең яхшылап кышны кышлау өчен кирәк. Алмага агачларны яхшырлап агарту һәм инде әлбәттә кимерүчеләргә каршы көрәш алып бара торган ай булып санала. Кайсы культураларны күздән чәчәргә утыртырга мөмкин? Монда әгәр дә без җимеш бирә торган агачларны күз алдында тотсак, аларны инде мәсәлән алмагач, груша кебекләрне агачларны хәзер утыртырга киңәш итәбез. Һәм әлбәттә безнең утыртырга мөмкин, ләкин инде аны хәзер менә шушы соңгы көннәрне инде эшләп бетергә кирәк. Ул да булса безнең көзге суган һәм көзге сарымсак кебек культураларны без утыртабыз. Сез җитәкләгән лабораторияның статусы күтәрелгән дип ишеттек. Быел Россия авыл хуҗалыгы үзәгендә зур гына эш башкарылды. Ул да булса безнең испытательный лаборатория, ягъни сынау лабораториясе дибез инде. Ул безнең быел аккредитация үтте. Нәрсә соң ул аккредитация дигәндә, димәк безнең билгеле бер законнарны, менә шушы лаборатория үзенең билгеле бер законнар, билгеле бер кагыйдәләр буенча анализларны башкара ала дигән документ алды. Һәм инде менә бу эш бер генә ел эчендә, башка бер генә көн эчендә башкарыла торган эш түгел. Ул безнең еллар дәвамында бу эшчәнлекне алып бардык. Һәм ниһаятта менә шушы сынау лабораториясе бүгенге көндә безнең 88 төрле анализ үткәрә ала дигән документ алды. Һәм инде бу безнең бүгенге көндә горурлыгыбыз булып тора. Колорадо коңгызына каршы бөҗәкләр үрчетүдә быелгы тәҗрибә йомгаклары нинди? Бу безнең Колорадо кортына каршы инде файдалы бөҗәк падизус дип атала. Без аны быел шәхси хуҗалыкларда сынап карадык һәм нәтиҗәсе мондай. Бу файдалы бөҗәк дөрестән дә бик эффектив. Аның биологика эффекты 80%-ка кадәр җитә һәм нәрсә әйтәсе килә? Моны бу файдалы бөҗәкне бары тик яйцекладка дибез инде. Колорадо коңгызы йомырка салган фазасында аны чыгарырга кирәк. Чыгару нормасы булып безнең квадратный метрга 3-тән алып 5 экземплярга кадәр чыгарырга киңәш итәбез. Һәм тагын бер кат ассызыклап үтәм, иң яхшы һәм зур эффект алу өчен без бу файдалы бөҗәкне без чыгарырга тиешбез. Менә нәкъ Колорадо коңгызы йомырка сала башлаган фазасында. Ягъни ул йомыркаларны, Колорадо коңгызының йомыркасын 85-90%-ка кадәр юк итә ала. Кимерүчеләр, тышкан, күсә, агачка зыян салучы җәнлекләргә каршы ничек көрәшергә? Кимерүчеләргә каршы эшне дөрестән дә менә быел бик яхшылап башкарырга кирәк. Ни өчен дигәндә, узган еллар белән чагыштырганда быел безнең ел кыру килү сәбәпле, уңыш аз булу сәбәпле кимерүчеләр саны бик күп һәм менә нашествие дибез инде без. Монда нәрсә эшләргә киңәш итәбез? Әлбәттә инде аларга приманка куллану. Монда кулланырга мөмкин безнең биологик метод һәм химик препаратларны. Әмма нәрсәсе белән биологик методы яхшырак инде. Безнең бар мәсәлән, менә бу
базарларда без ала алабыз биологик препаратны. Бу безнең кимерүчеләрдә тиф авырту барлыкка китерә һәм ул мәсәлән бу препаратны бер генә кимерүче кулланган очракта да ул үзенең бөтен нәселен, ягъни гаиләсен шушы шир белән зарар юктырып, шушы ширне бөтен гаиләсен юк итәр, ширләтеп үлемгә китергә мөмкин. Ә инде химик препаратларны кулланганда, бу инде безнең химик препаратты инде ул кайсы кимерүче шушы препаратны ашый, шунысына гына тәэсир итә. Бакчачылык препаратларны куллану буенча сораулар туса, сезгә кая ничек мөрәҗәгать итәргә? Безнең Россия авыл хуҗалыгы үзәге, Казан шәһәре, Даури урамы 14-нче йорт буенча урнашкан. Барлык сорауларны 277-82-09, ягъни 277-88-18 номеры буенча шалтыратып белешергә мөмкин. Без һәр вакытта да элемтәдә, һәр вакытта да киңәшләрне, ягъни белгечләр белән консультациялар үткәрергә мөмкин.